Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән эфирда бер хәдискә бер җавап тапшыруы. Аллаһның илчесе сахабалары белән мәрхүмнәргә дуа кылыр өчен зияратка килгән. Аның бу гамәле каберләр янына барыгыз. Бу сезгә ахират турында искәртеп торыр дигән сүзләре бик туры килә. Зиратта ул мәрхүмнәрне «Әссәламу алейкум, мөмин халык. Сез бездән иртәрәк киттегез. Ләкин Аллаһы әмере белән тиздән без дә сезгә кушылырбыз. Мин Раббыбыздан сезне дә, безне дә ярлыкавын сорыйм» дип сәламләде. Сүзен тәмамлап ул, ләкин мин бик тә кардәшләремне бу дөньяда яңадан күрергә теләр идем. Сахабалар пәйгамбәрдән сораганнар. Аллаһның Рәсүле, без синең кардәшләрең түгелмени? Дигәннәр. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям бу сүзләргә сез минем көрәштәшләрем, ә минем кардәшләрем әле дөньяга килмәгән. Ләкин миңа ияргән, мине күрмичә миңа ышанганнар булыр дип җавап биргән. Сахабалар яңа сорау биргәннәр. Рәсүл, син аларны ничек танырсың соң? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям, әгәр бер кешедә кара атлар булып, арасында ак маңгайлы һәм ак аяклы атлар булса, ул аларны күрүгә шунда ук танымасмы икән? Дип сораган. Сахабалар әлбәттә, ул аларны җиңел таныр, Рәсүл, дигәннәр. Мин дә өммәтемне, мине күрмичә миңа ияргән мөселманнарны танырмын. Чөнки алган тәһарәтләреннән аларның йөзләре һәм тәһарәт белән юылган тәннәре балкып торыр. Мин аларны шул хәлдә күрермен, дип җавап биргән. Шулай итеп ул тәһарәтнең мәгънәсен һәм кыйммәтен, Аллаһ алдында булган дәрәҗәсен билгеләп куйган. Бу хадистә Аллаһның илчесе үзеннән соң килгән, үзен күрмичә аңа ышанган һәм ияргән мөселманнарны кардәшләре дип атый. Ягъни ул безне дә күз алдында тоткан. Безгә, кардәшләренә кебек, мөрәҗәгать итү белән ул үзенең хөрмәтен, күрешү теләген һәм сагынуын белдергән. Бу бар өммәт өчен дә зур дәрәҗә. Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллямгә иярүебез безнең өчен олы дәрәҗә. Бу хадистә тагын бер мөһим өлеш бар. Ул да булса, Рәсүлебезнең тәһарәтнең зур дәрәҗәгә ия булуына ишарәләве. Тәһарәт иманның бер өлеше. Бер хадистә тәһарәт иманнан булыр. Ул ярты имандыр диелгән. Чыннан да, намаз яки башка төрле гыйбадәт кылу өчен без тәһарәт алырга тиешбез. Тәһарәт динебезнең бер шарты. Кешенең рухи һәм тән чисталыгына зур әһәмият бирүче исламның төп таләпләренең берсе булып тора. Пәйгамбәрбез бер хадисендә, әгәр бер кеше тәһарәт алганда су белән тәнен яхшылап тырышып юса, бу аның гынахларына ярлыкау булыр дигән. Бармакларыннан су агып төшкән кебек, гынахлары да агып төшәр дигән. Тәһарәт алу аркасында без бик күп нәрсәгә ирешәбез. Ислам чисталык, тәһарәт алу дине. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямның әгәр сезнең берәрегезнең өе янында елга акса, ә ул кеше һәр көнне шул елгада 5 тапкыр кыенса, ул пешрак булыр идеме? Дип сораган. Аңа, "И Аллаһның Рәсүле, пешракның әсәре дә калмас иде" дип җавап биргәннәр. Һәр көнне 5 тапкыр укыла торган намаз кеше өчен чистарыну. Шушы юл белән без Аллаһ ризалыгын алабыз. Рухи һәм физик паклекне саклап торучы мөэминнәр ничаклы бәхеткә ия. Шушы фикер һәм хисләр белән, кадерле тамашачылар, мин сезнең белән сау булашам. Аллаһы үзегезне сакласын.